Саумысыз, якташларым, өйдә генә утырабыз. Үзегезне саклагыз, сау сәламәт булыгыз. Кадерле укытучым Лиза Фәтхуллина язган Илдус Камалов көенә кичкенә чагымда яратып башкарган җырымны исегезгә төшерәм. Алсытаңнар белән күтәрелә, тәтешемдә шаулап игеннәр, урман кырлар яшәү дәрте бирә, бәхетлеләр безне сөйгәннәр. Тәтешлеме таңнары, йөрәгем язлары, хезмәттән яме таба уллары, кызлары. Тәтешлеме таңнары, йөрәгем язлары, хезмәттән яме таба уллары, кызлары. Кара алтын агач җәйләү кирли, горурланмый мөмкин түгелдер. Яше карты көлә шалгатлый, олы байлык шушы үзәдәр. Тәтешлеме таңнары, йөрәгем язлары, хезмәттән яме таба уллары, кызлары. Тәтешлеме таңнары, йөрәгем язлары, хезмәттән яме таба уллары, кызлары. Тәтешлеме җылы чишмәләре, әсир итә күңел кылларын. Туган якка гашык якташларым, җырга күмә тормыш юлларын.